Исәнмесез, эфирда адымнар вакыты. Атна тәмамлана. Ул 2020 ел тарихынан инде вакыйгалары белән керәчәк. Бу чорда кемнәр тормыш агышына үз йогынтысын ясаган һәм ясаячак бүгенге тапшыруда. Алар коронавирус белән авырмаячак. Татарстан халкы яңа вакцинаны сынауда катнаша. Кеше выжилы бы, яшар иде. Но ләкин аны көтеп ятып булмый бит әле. Исән каламы юкмы дип. Лучше инде булай шалт и готово. Милләт язмышы татарча сөйләшүдән башлап, милләтеңне кем дип язуга кадәр. Идея булмыйча торып, оешмаларда һәм татарлар тизеп булмый бер җипкә. Безне кешелеклерәк иткән ел, изгелекне җирдә яткырмаучылар кем алар? Аларның эшләре бүгенге көндә зур дәрәҗәгә җитте. Татарларны берләштерә торган җырлы юл Зәйнәп Фәрхетдинова белән әңгәмә. Барсаңда үзебезнең халкыбызның моңлы җырларын җырламый, мин булдыра алмыйм. Без коронавируслы елның соңгы аена кердек. 2020-не тизрәк тәмамлыйк дип ашыкканда вирусның туган көнендә онытып җибәргәнбез. 2019 елның 17 ноябрендә Кытайда коронавируслы беренче пациент табибларга мөрәҗәгать итә. Алар аңа әллә ни игътибар бирми. Авыручылар саны 180-нән арткач кына Кытай чаң суга. Бер ел вакыт узган, без аның белән авырдык та, дәваларга да өйрәндек, югалтулар да булды. Шулай да без аның белән янәшә яшәргә тиеш. Тынычлап яшәү мөмкинлеге ул вакцина ди иммунологлар. Бу атнада илдә коронавирустан прививка белән бәйле берничә вакыйга булды. Владимир Путин Россиядә вакцинацияны башларга кушты. Хәзергә илдә 2 вакцина теркәлгән. Гамалея институты эшләп чыгарган Спутник V белән Новосибирскиның Вектор үзәге уйлап тапкан Эпивак Корона. Алар теркәлгәннән соң уздырылатырган тикшерүләрдә хәзер 40 меңнән артык кеше катнаша. Һәм әлеге вакыйгалар Татарстанга турыдан-туры бәйле. Спутник V вакцинасы республикага киләсе атнада килеп җитәчәк. Эпивак Коронаны бездә сынап карау өчен теләге булган кешеләргә кадый башладылар инде. Фәрүзә Мәҗитова безнең вируссыз киләчәк һәм аңа илтүче вакциналы юл турында. Бу атнада Казанның 7-нче шәһәр хастаханәсе коронавируска каршы Эпивак Корона вакцинасын сынау базасына әйләнде. Прививканы иң беренче чиратта табиблар, укытучылар, Роспотребнадзор идарәсе хезмәткәрләренә тәкъдим иттеләр. Алар арасыннан теләге булганнар монда килде. Прививкага ризалык белдерү генә җитми әле, күп санлы анализлар бирәсе. Аны да монда бушлай тапшырып була. Менә ул Эпивак Корона прививкасын ясатырга теләүчеләр. Беренче 20 кеше. Күбрәк пенсионерлар, урта яшьтәгеләр дә бар. Хәзер ризалык кәгазын тутыралар. Аннан скрининг үтәләр. Кан бирәләр, флюорография кирәк. Шуннан соң 2 көн көтәсе. Анализлар яхшы булса гына прививкага чакыралар. Әле менә чыктым гына, бер ярты сәгать утыртып тордылар. Температураны күтәрелмим, тегесенысы, все нормально. Барда яхшы. 61 яшьлек геолог Тәлгать Яруллин да тәвәккәлләгән. Шәршәмбе анализ бирә, җомга көнне прививка ясатты. Бөтен кешенең, бөтен хайванның, бөтен тереклекнең артагы менә үрдәкләрнең дә барсың да яшисе килә, шуңа күрә генә инде. Белмисең кемнән эләктерәсең дә. Вдруг сез миңа шуңа күрә кеше выжилы бы. Яшар иде. Но ләкин аны көтеп ятып булмый бит әле. Исән каламы юкмы дип. Лучше инде булай шалт и готово. Почему пена выделяется? Газ выделяется, отлично. Элементлар, матдәләр, эретмәләр турында барысында белгән химия укытучысы Ирина ханым прививка ясаткач та шушы дәрескә килә. Ул да үзен яхшы хис итә, температурасы нормада. Эпивак Корона турында ишеткәч тә уңай һәм тискәре якларын уйлаганнан соң прививка ясатырга була. Прививка – это одно из важнейших действий. Прививка ул эпидемияны җиңү юлы, иммунитет барлыкка китерү чарасы. Мин болай да ел сайын грипптан прививка ясата идем, толпаннан да ясатам. Язмышны сынарга кирәк түгел дип уйлыйм. Бүген коронавирус йоттыру куркынычы бик зур. Эпивак Корона вакцинасы составында тере вирус юк. Ул пептидлардан ясалма рәвештә синтезланган аксымнардан тора. Ул организмга эләгеп бераз вакыттан соң иммунитет формалаштырырга тиеш. Әлеге препарат турында интернетта бар да ап-ачык язылган. Хәзер клиник тикшерүләрнең 3нче соңгы фазасы башланган. Моңарчы шикле нәтиҗә күрсәтми. Әллә шуны белеп, аны ясатырга теләүчеләр исемлеге көн сайын тулылана. Это список желающих, кто хочет записаться в добровольцы. Бу 7-нче сырхаухана табибы телефонына килгән СМСлар. Прививка ясатырга теләүчеләр яза. Сарафанное радио у нас в Татарстане работает очень хорошо. Татарстанда чыбыксыз телефон бик яхшы эшли. Әгәр урын калса, без һичшиксез теләге булучыларны чакырачакбыз. Прививка ясатам дип килүчеләрнең 40%-ын кире боралар. Күбесендә антитәнҗекләр барлыгы ачыклана, я анализлар начар. Татарстанга 500 вакцина кайтарылган. Әйтик, менә шушындый бер тартмада 10 дане. Бер кеше өчен аның икесе кирәк булачак. Әйтик, бүген ясаганнан соң 21 көннән кабат ясыйсы.
Киләсе атнага Татарстанга вакцинаның тагын бер төрі кайта – Спутник V. Сишәмбе президент Владимир Путин теләге булганнарга прививка ясау кампаниясын башларга кирәклеге турында хәбәр итте. Вакцина бер яктан коронавирусны җиңү чарасы, икенче яктан ул кыска вакыт эчендә эшләнде. Тиешле тикшерүләр уздырылганмы? Кеше өчен киләчәктә зарары булмасмы? Без галимнәр, медицина белгечләреннән сорадык. Клетки инкубируются в специальном инкубаторе. Без мөрәҗәгать иткән галимнәрнең берсе Альберт Ризванов, КФУның фундаменталь медицина һәм биология үзәге директоры, профессор. Үзе дә ковидка каршы вакцина ясый башлаган кеше. Финанслар җитмәү сәбәплегенә туктатыла. Ул дөньяда коронавирус һәм яңа вакциналарга кагылышлы вазгыять белән таныш. Вакцина кыска вакыт эчендә ясалу начар дигән сүз түгел ди. Разработка нового лекарственного препарата. Моңарчы вакциналар 10 ел дәвамында ясала сынала иде. Менә шушы коронавирус пандемиясе сәбәпле вакцина ясау срогы кыскарды. Беренчедән бу моңарчы 2002 елда килеп чыккан коронавирус белән бәйле. Ул чакта пандемия булмаса да галимнәр ул коронавирустан саклану штампларын уйлап тапкан иде. Аннары хәзер техника заманы алга китте. Һәм бу вирустан вакцина уйлап табу өчен хөкүмәттән ярдәм финанс булышлыгы да бик зур булды. Аннан без кайсы вакцина яхшырак дип тә сорадык. Хороша ложка к обеду. Кайсын кадату мөмкинлеге бар, шунсы яхшы дияр идем. Кайберәүләр тикшеренүләр тиешенчә уздырылмады дип сөйләсә дә, алар уздырылды, тик кыска вакыт аралыгында. Я буду вакцинироваться обязательно. Казан медицина университетының йогышлы авырулар кафедрасы мөдире Ирина Николаева үзе һәм хезмәттәшләре исеменнән әйтә. Прививка җәмгыятьтә күмәк иммунитет барлыкка китерүнең иң тиз юлы. Перед всеми, кто не болел коронавирусной инфекцией. Авырмаучыларга вирусны эләктерү куркынычы яный. Кем ничек кичерәсен, беркем әйтә алмый. Бу әлбәттә һәркемнең үз эше. Шулай да мин инфекционист табиб буларак вакцинация безнең тормышны ковидка кадәр булган чорга кайтарырга булышыр дип уйлыйм. Прививка ясамасак без һаман битлектән йөреп, очрашырга куркып яшәячәкбез. Андыйлар күп әле. Бүген без халыктан сораштыру уздырдык. Куркыта, вроде бы ширisi de келмеш шикелле инде, әле пока аның турында уйлаганым юк, конечно. Но әгәр булайга китсә, хош не хош ясатырга придется, я думаю. Безнең Россиянең чыгарылган медикаментларына ышанып тормый, мин ясатмасым. Не доверяю вообще прививкам. Кеше ясатса ясатабыз инде, кая барабыз ди. Файдасы тисе. Потому что башка чаңардан ничек котылып буласың, прививка ясатырга да тыныч яшәргә. Прививка турында сөйләгәндә таяк ике яклы. Аны ясатырга була, ясатмаска. Көн саен авырулар белән күзгә-күз очрашучы йогышлы авырулар хастаханәсе табиблары бер тавыштан ясатырга киңәш итә. Чөнки җәмгыятьтә иммунитет тиз генә барлыкка килмәячәк әле. Үз сәламәтлеге якыннары өчен һәр кеше үзе җаваплы. Шуңа күрә нәрсә эшлисен дә үзе хәл итә. Фирүзә Мәҗидова, Илшат Аюбов, Рамил Зәкиев, Алмаз Зиядинов, Марат Зайдуллин, Яңа Гасыр каналы. Без бу репортажны төшергәндә үз ихтыяры белән килүчеләрнең шактый күп булуын күрдек. Гомумән быел үз ихтыяры белән кешеләргә ярдәм итәргә алынучылар да артты. Татарстанның волонтерлар сафында хәзер 63 мең кеше. Бүген аларның иң активлары белән президент Рөстәм Миңнеханов очрашты. Гаять авыр елда терәк булганнары өчен Татарстан халкы исеменнән рәхмәтен җиткерде. Бик зур рәхмәт. Яхшылыгыз үзегезгә унлата калсын. Спасибо. Ел башында дәүләт биргән азык-төлек тартмалары таратудан башланган эш хәзер дарулар өләшү һәм башка күркәм гамәлләр белән дәвам итә. Әмма кушканны үтәү белән үз теләгең белән килү арасында бер аерма бар. Алар моның бар әһәмиятен тоеп эшли, башкаларга күрсәтеп тә тормый. Без бу репортажны төшергәндә район авылларда әнә шундый үз гамәлләрен сиздермичә башкара торган, аны көндәлек эш итеп кабул итүче гаҗәеп кешеләрнең күп булуын күрдек. Бу ел безне үзгәртте диләр. Ничек икәнен Руслан Хөснетдинов күрсәтер һәм сөйләр. Насих Булатов хатыны белән күп еллар хастаханәдә эшләп пенсиягә чыга, шифалы куллары күп кешеләрне дәвалый. Хәзер яхшылыклары әйләнеп кайта. Яшь волонтерлар көн саен хәл белергә, ярдәм итәргә килә. Бик яхшы булышалар, рәхмәт аларга. Техникумнан да киләләр. Кар керәләр, монда песок сибәләр. Ипиләр алып килтәләр. Лай шәһәрендә ялгыз яшәүче 50-дән артык әби бабай бар, үзләрен ялгыз хис итәләр дип әйтеп тә булмый. Атнасына бер булса да алар янына волонтерлар килә. Әлеге егет-кызлар техник икътисад техникумы студентлары. Быел җәен бакчада булышсалар, кышын кар көриләр. Кирәк вакытта тузаннар сөртәм, идәннәр юам, кибетләргә, аптекаларга барам, дороханәләргә. Я решил к ним сходить, меня к ним направили, мне понравилось. Хорошие люди. Илгә гомумән алганда кирәк булды волонтерлар. Аларның эшләре бүгенге көндә зур дәрәҗәгә җитте. Ни өчен? Чөнки алар үзләренең эшен бик яхшы итеп эшләделәр. Татарстанда ел башында волонтерлар саны 2-3 мең булса, җәйгә 60 меңгә җитә. Хәзер алар 62 мең 900 кеше.
Күбесе яшьләр 18-дән 24-кә кадәр 30%, студентлар 47%, мәктәп укучылары 13-15% пенсионерлар. Вопросы добровольчества. Халык үз теләге белән үзләре теләп волонтерлар хәрәкәтенә кушыла башлады. Бигрәк тә яшьләр күп килә. Карантин тәмамланганнан соң да кешеләрнең активлыгы кимемәде, артты да әле. Биектау районы Аланбәксә районында яшәүче Екатерина Федоровага студентлар түгел, гади тимерче ярдәм иткән. 93 яшьлек әби агач өен ел әйләнәсе утын ягып җылыта. Мише күптән тузган була, авылның ustaсы Гарифулла Сибгатуллин аны берничә көндә төзәтеп бирә. Хәзерге кирпичның качествосы çok жараламый. Шуңа күрә постоянно штукатурить надо. Нитергә надо, все делать. Волонтерлар кирәк дип әйтәм. Бик булышалар, рәхмәт. Утында кертешәләр, андыйлар да була. Республикада ярдәм янәшә акциясе Рөстәм Миннеханов башлангычы белән булдырылган иде. 55 мең гаилә 4 тапкыр азык-төлек тартмалары ала. Акциягә оешма җитәкчеләре, эшмәкәрләр, волонтерлар кушылды. Огромные слова благодарности в первую очередь той активной части движения, которое вот здесь и в районах, которых мы не видим. Авыр хәлдә калган кешегә ниндер без ярдәм күрсәтә алгач, ул бик саваплы. Бөгелмәдә яшәүче Галия Нигъматуллинаның өе җылы булса да, тәрәзәдән җил йөри ди. Ул 3 бала үстерә. 4 яшьлек кызларында ДЦП, тәүлек буяны карарга кирәк. Эшләү мөмкинлеге юк. Әлеге гаиләгә волонтерлар быел ярдәм итәргә алына. Яңа ел алдыннан аш бүлмәсендә иске тәрәзәләрне яңага алыштырачаклар. В этом году особенно люди... Шундый изге эш белән йөрүләренә күңел сөенә. Бер миңа гына ярдәм итмиләр, күп кешеләргә булышалар. В соцсетях размещаем объявления. Белдерүләр эләбез, социаль челтәрләрдә дә язабыз. Халык пандемия башлангач бөтенләй яхшы якка үзгәрде. Ярдәм итәргә ашкынып торалар. Яңа ел алдыннан кечкенә балаларны да сөендерергә уйлыйбыз. Әлмәт районы Бишмунча авылына Кыш бабай ул волонтер да ахырсы Әйүповлар гаиләсенә иң беренче булып килә. Күп балалы гаиләгә принтер бүләк итәләр. Һәрбер кешегә акча кирәкме бит, кием кирәкме? Елмайсаң да кеше шат була, сөйләшсәң дә кеше шат була. Вот, шуның өчен гаиләләр көтә безнең менә елмаюны, сөйләшүне көтәләр беренче вакытны. Аннары гына уже ярдәм сорыйлар. Даруларны фатирларга илтүче волонтерлар өлкәннәр белән туганлашып бетә. Табибларга да нәкъ менә алар зур ярдәм итә. Дөрес, машина белән даруларны өйләренә илтүче волонтерларга әле кытлык бар. Инфекциядан, бу вирустан бит әле күп кеше куркып калырга да мөмкин. Алар чыннан да үзләрендә бу авыруга каршы курку хисләрен бетереп, кешегә ярдәм итү хиссе аларның искәрәк чыга. Батырлык сорала торгандыр кешедән. Волонтерлар башкарган изге эшләрнең һәммәсе дә безгә мәгълүм түгел, чөнки арада аны күрсәтәсе килмәүчләр дә бар. Алар өчен иң кадерлесе ярдәм иткән кешеләрнең канәгать йөзен күрү. Руслан Хусаинов, Филиза Хамидуллина, Иршат Мөхәммәтов, Алмаз Зиятдинов, Ирик Хабибуллин, Яңа Гасыр каналы. Килдем, күрдем, җиңдем дип әйтә торган түгел. Туган телләрне укыту мәсьәләсе күпкә җитәрекле. Уңай үзгәреш булсын өчен шактый вакыт һәм тырышлык кирәк. Президент каршында оешкан татар телен саклау буенча комиссия рәисе Марат Әхмәтов бу атнада шулай дип белдерде. Бер айдан башланачак 2021 ел Татарстанда туган телләр елы булачак. Аны мөмкин кадәр эчтәлекле итү бурычы тора. Хәзер комиссия районнардагы хәл белән таныша. Бу юлы Аксубайга җыелдылар. Республиканың күп милләтле районы ул. Рус, татар, чувашлар гомер итә. Чувашлар күп, чуваш телендә укытмалар ачыкланды. Татар районнарында татар сыйныфлары булмау кебек үк. Әнә лаешта татар сыйныфлары бөтенләй калмаган диделәр. Монда берничә мөһим тәкъдим дә яңгырады. Тел мәсьәләсе бүген татар конгрессында да күтәрелде. Милли шураның быелга йомгак ясап 2021 елга эш планын раслауга багышланган утырышында. Нәрсә борчый һәм нәрсә тәкъдим итәләр? Күбесе мәктәптә дә бит садикта да дөрес сөйләмиләр, теге татарча авыз телләр ачылмый. Шуның белән күбрәк инде менә балаларга Хәсән Туфанның энергетиканы бирергә тырышабыз. Туфан шигырьләрен укып, Аксубайның Искы Хәрмәт авылында Хәсән Туфанның музей йорты. Шагыйрь иҗаты белән таныштырудан кала шушында татар теле язучылар мөнәҗәт укулар көн үтә. Саф татарча сөйләшмәүчеләрне дә кызыксындыру нияте белән. Музейга көн саен йөреп булмый, төп тәрбия бакчада бирелә. Анда кунакларны рус, татар, чуваш телләрендә каршы алалар. Шигырь өйрәтүен өйрәткәннәр, туган телдә тәрбия бирүдә кимчелекләр барыбер чыкты. Марат Әхмәтов игътибар итте. Русларда, чувашларда сан буенча бер булган балалар бакчасында чуваш төркемнәре юк.
Чуваш балаларның әти-әниләре белән үзләрен балалар бакчасында чуваш телендә тәрбияләргә теләмәсләр идеме? Бит күп милләтле Аксубайда чуашлар саны ягыннан иң күбе. Бу бер мисал башка телләрне өйрәтү мәсьәләсе белән дә аваздаш. Шушы ук районда 1нче сыйныфларның 8-ндә генә татар телендә белем бирәләр. Ә менә район үзәгендә татар сыйныфлары бөтенләй юк. 1нче сыйныфта укучы 150 баланың 41-е татар булса да. Безнең специалистлар әзрәк оптимизация алган җитеп бетмәенде. Например, Чуваш группасы өчен, татар группасы өчен инде без инде аңладык, без әзрәк үз эшләп бетерәлмәбез. Бу мәсьәләләргә күз йомып карарга ярамаганлыгын тагын бер кат искә төшерделәр. Аксубайда хәзер яңа мәктәп төзү турында сүз бара. Анда русча, татарча, чувашча тирәнтен белем биреләчәк. Форматы буенча ул адымнар комплексына охшаш булырга мөмкин. Шартлар тудырыла, булышлык күрсәтелә, битарафлык булмау кирәк. Килдем дә күрдем, җиңдем дип әйтә торган проблема түгел, нечкә бик четерекле проблема. Һәм әти-әниләрнең күңел рухы белән турыдан-туры бәйле. Шуңа күрә бирегә әле мәсьәләдә ниндидер уңай үзгәрешләр күрү өчен хайран вакыт кирәк булырга мөмкин. Рухи бушлыкны тутыру мәсьәләсендә телгә кызыксыну уяту буенча бик күп чаралар үткәрергә җыенабыз, һәм инде аларның кайберләре игълан ителде, кайберләре буенча әзерлек эшләре бара. Россия күләмендә, чит илләрдә. Тел милләт темасына кагылышлы сөйләшү инде бүген Бөтен дөнья татар конгрессының милли шура утырышында дәвам итте. Киләсе ел туган телләр елы. Бүген исә быелга нәтиҗә ясап татарның гамәл стратегиясе буенча башкарылачак эшләргә тукталдылар. 350 чараны берләштергән план булдырылган. Татарлар тупланып яшәгән төбәкләргә аерым чаралар белән бер рәттән мобиль төркемнәрне җибәрү, иҗат төркемнәрен, татар интеллигенция вәкилләрен һәм менә дәүләт программасы кысаларында финансар ярдәмендә беркетелгән грантлар системасы, милли костюмнар, матур әдәбият, дәреслекләр һәм гомумән һәрбер юнәлеш буенча мәгариф, мәдәният, тарих. Тагын бер тәкъдим милли шура каршында экспертлар советын булдыру. Тел кебек тирән һәм катлаулы мәсьәләләр шишелеше аларга йөкләнәчәк. Барыбыз да беләбез. Бер өлкәгә барсаң анда 6-7 мөфтият, шуның кадәр татар ишмасы, кай вакытта үзара көрәшәләр. Әмма татарга зыянга килә. Менә безгә уйларга кирәк, ничек иттереп татарны бер җипкә тезергә. Ул чынлыкта концептуаль проблема, чөнки идея булмыйча торып, оешмаларда һәм татарлар тизеп булмый бер җипкә. Шулар өстендә эшләргә кирәк дип уйладык без. Киләсе елга тагын бер мөһим вакыйга халык санын алу, милләтнең бердәмлеге аның нәтиҗәләрендә турыдан-туры чагылачак. Милли шура киләсе елны дөнья күләмендә татар милләте бердәмлеге елы дип билгеләргә тәкъдим итте. Төрле фикерләр булды, татарларның бердәмлеге елы, милләт бердәмлеге елы, төрле. Шуңа күрә әйдәгез уйлыйбыз, моны хәзер без җитәкчеләргә җиткереп, карап инде аның мәгънәсе үзгәрми, без берләштербез. Бу атнада булган вакыйгалар милли теманың милләт мәнфәгатьләренең бик актуаль булуын күрсәтте. Кайсы халыкны алсаң да, аның туган телен өйрәнү һәм аны өйрәнер өчен шартлар булдыру, милли үзаңны күтәрү. Игълан ителгән ел программасында алар аерым игътибарга лаек. Гөлназ Сайфетдинова, Вадим Илларионов, Яңа гасыр каналы. Милләтне саклауда җыр моңның әһәмияте һәм җырчыларның роле турында без бу атнада Татарстанның халык артисты Зәйнәп Фәрхәдинова белән фикер алыштык. Җырлап узылган гомер дәвамында ул илнең кайсы төбәгендә генә булмый, каягына барып милләттәшләребезгә моң һәм асылларыбызны җиткерми. Җырның халкыбызны берләштерүче көч турындагы уйларын Айгөл Бәдретдинова белән уртаклашты. Исәнмесез? Исәнмесез. Зәйнәп Фазылдиновна, сез күбесенчә татар телендә җырлыйсыз. Ни өчен сез нәкъ татар телен сайладыгыз? Үз туган телемне яраттым. Үз туган телемә һәр вакыт тугры булдым. Гәрчә миңа 1нче класста, я булмаса инде кичкенә чагымнан авыррак булса да, чөнки мин телем ачылды русча, рус теле белән. Һәм 1нче класста мин укыдым рус мәктәбендә. Миңа авыр булса да, үземнең туган телемә кирип китүе, я булмаса чит теленә өйрәнүе авыр булса да, мин инде үземнең мәхәббәтем бер качан да телемә югалтмадым. Без моңлы халык, безнең моң яшәткән, җыр яшәткән, татар теле гасырлар аша бүгенгә килеп җиткән икән, монда җырларыбызның да өлеше зур. Бу җырлы гомерегез дәвамында сез кайда гына гастрольләрдә булмадыгыз? Чит төбәкләрдә ничек каршы алалар? Татар җырын сагыналармы? Концертларыбызда соңыннан да килеп әйтәләр, без башка милләт халкы дип, руслар, марилар, чуаш халыклары барыбер концертларыбызга киләләр иде, рәхмәтләрен әйтеп китәдер. Булай дип теге. Вот я хотя и не понимаю все ваши слова, дипләр, шулай чын күңелләреннән әйтеп, но сезнең мелодия, сезнең вот это все дип шулай әйтәлмиләр, моңнар, моң дигәннәрне рәхәт көннәр буе тыңлый алам дип әйтүчеләр концертта бар иде һәр вакыт, кайсы төбәккә барсак та.
халкыбыз нинди җырларны аеруча көтеп ала? Кая барсаң да, үзебезнең халкыбызның моңлы җырларын җырламый мин булдыра алмыйм, чөнки минем репертуарымда, Зөфәрнең репертуарында һәрвакыт шушы җырлар урын алып торды. Шуңа күрә бу җырларны инде мин дә тиешенчә җиренә җиткереп башкарырга тырыштым һәм шулай башкарырга яраттым. Җыр аша буыннан буынга тарихын, моңнарын тапшырган халкыбыз. Нинди катлаулы, матур халык җырларыбыз бар бит. Татар югалып калмаган, көчле булган, тарихын җырлар аша саклаган. Гастрольләребез әле сирәгрәк, шулай да кайда гына барсам да мин халкым белән инде горурланып, карале, шушындый еракларда, Камчаткада, әйтергә кирәк, Сахалинда һәм үзебезнең шушы Сибир якларында, гел инде бар чыга алмаслык кебек Уренгой якларында халкыбыз яши, эш итә, үзенең җырын, моңын яратып, сагынып, менә шул аңарга көч бирә торган нәрсә икәнен, әлбәттә, моны һәрберебез аңлый тоябыз, һәм әлбәттә, моны югалтырга ярамый. Нинди генә матур сүзләр ятлап сөйләсәң дә чит телләрдә, бары тик нечкәлекләрен үзеңнең күңелеңнең теләгән сүзеңне, теләгеңне үзеңнең телең аша гына әйтеп бетерә аласың. Безнең халык матурлыкны, үзенчәлекне барыбер ярата. Элек тә шулай иде. Затлы нәрсәне халык кабул итә, аларга үсәргә ярдәм итә. Үзегезнең концертлардан, гастрольләрдән нинди хисләр белән кайтасыз? Үзебезгә генә хас булган хисләребез, тойгыларыбыз, телебез белән халкыбыз белән очрашу, әлбәттә, мине тагы да көчле итеп яшәргә этәрә. Менә шундый аралашулар, һәм бүгенге көндә дә менә телевизион, Instagram, интернет челтәрләре аша аралашып тору, ул безнең һәммәбезгә дә кирәк. Рәхмәт сезгә тулы эчтәлекле интервью өчен. Сау булыгыз. Рәхмәт Айгөл. Милләтнең асыл ул кызлары дигәндә без бүгін Салих Сайдашевны искә алырбыз. Бу атнада татар дөньясы аның тууына 120 ел тулуны билгеләп үтте. Без бүгін туган телдә сөйләм формалаштыру өчен мөхитнең кирәклеген ассызыкладык. Сайдашевның музыкага кирип китүенә дә мөхит сәбәпче була. Гади ишче гаиләсендә туып, бик яшьли ятим калгач, ул апасы гаиләсендә Әхмәровларда тәрбияләнә. Аларга мәгърифәтле татар яшьләре, сәнгать әһелләре еш килә торган була. Аның бөеклеккә юлы каршылыклар аша бара. Музыка сәнгатенә яңалык кертергә тырышуын милләткә каршы бару дип тәбияләүчеләр була. Бүген ул классик һәм беренче композиторларыбызның берсе. Сайдашев язган музыка әсәрләренең кыйммәте, шәхсенең бөеклеге турында Рания Абдрахманова. Халык күңеленең мәгърур моңы әверелеп кеше сынына Казан урамнары буйлап йөргән, уйчан гына йөргән, тын гына. Горький урамындагы бу бакча Салих Сайдашевның әле яңа җырлар килеп йөргәнен хәтерли булыр. 100 еллык, 20 яшьлек Сайдаш. Аның иҗат тормышы 20-30 еллар. Илдә бик күп үзгәрешләр. Шуңа күрә күп мөмкинчелекләр барлыкка килә. Салих Сайдашев та менә шуны аңлый, аңарга табигатьтән шул хәтле бик күп бирелгән. Гасыр башында туган Казан егетен шул табигатьтән бирелгән сәләте дөньяга таныта да. Ул безнең татар профессиональ музыкасына нигез салучы һәм әлбәттә безнең татар пентатоникасын Европа гармониясына керткән һәм европалаштырган шәхесебез. Аның иҗатын белгечләр милли мирасыбыз дип атый. Әдәбиятта Тукай булса, музыкада Сайдаш. 18 яшендә оркестр оештырган, Академия театрының дирижеры һәм музыка җитәкчесе. Музыканың сыры шунда. Аның сүзле мәгънәсе юк, аның хисле мәгънәсе бар. Бөек җиңү көнен Кызыл армия маршыннан башка күз алдына китереп буламы икән? Ул җиңү җырына тиң. Бер генә сүзе булмаса да ул горурлык, батырлык хисләре белән сугарылган. Аннары бер вальс уйнады, бихисап төсләр сәйләне, сибелде дә бүлмә буйлап. Иркен булынга әйләнде. Салих Сайдашевның тагын бер киен тыңлагач, шундый язгы булын күз алдына килә Ринат Харисның. Дистә еллар узгач, шагыйрь шул кигә иң популяр җырларның берсе, Кыяшлы вальсны язармын дип уйладымы икән? Алар ниндидер интеллигентлык белән аерылып тора.
Аның көйләрендә, аның арияларында, җырларында, әсәрләрендә культура бар. Салих Сәйдәшевнең музыкасына кагылу бик җаваплы, бик тә җаваплы. Композитор нибары 54 ел яшәп калган һәм татар музыкасы һәм театры үсешенә керткән өлеше әле бүген дә аның нигезен тәшкил итә. Галия Бану, Сүнгән йолдызлар, ил, наемщик, башмагымнарны әйтүдә җитә. Кәрим Тинчурин белән икәүләп алар татар театрын таныткан Зәңгәр шәлне куя. Әлеге әсәр яңа музыкаль драма жанрындагы тәүге спектакль булып санала. 20 ел бергә мәшһүр Зәңгәр шәлдә Булат белән Мәйсәрәне уйнадык. Салих Сәйдәшевнең көйләрен башкарганда, аның шул халыкчанлыгы белән ул үзенә җәлеп итә, һәм аны башкарырга да җиңел. Җиңел нәрсә белән? Чөнки син аны туясың. Табигате, елга буйлары, су буйлары. Беренче мәхәббәт әлбәттә. Беренче мәхәббәт, шиләк күтәреп су ташулар, без аларны барысында үткән, алар безгә якын. Әлбәттә шул чакларны искә төшереп тә, бәлкем шул күңелдә шулар, шундый хисләрдә булып. Салих Сәйдәшев пәрдә артында гына калмый, сәхнәгә дә менә. Тинчурин театрында аның истәлегенә Гөләндәм туташ хатирәсен сәхнәләштергәннәр иде. Ул бик теге әйтәләр бит. Не от мира всего. Һәрбер әйбердә көй күрәдри, көй, һәрбер җил исәме, яисә агачлар, яфракларын җилдә җилфер китергәндә, ул менә шул тавыштан көй чыгарамы соң, ишетәме соң, аны ноталарга күчерә беләдер. У него вот это татарское слово ман. Шулук күзләр, шундый ук елмаю. Нәселдә омчылары арасында бабасына иң охшашы аныгы Валерий Сәйдәшев бу. А как ее любили его? Аны халык бик яраткан, әни сөйли иде. Бабайга концерт өчен ак костюм әзерләгән булганнар. Оркестр Горький паркында әзер торган. Юлында очраган һәр кеше бабайны кочаклый икән. Шуңа аппак костюмы барып җиткәнче суп-соры булган. Ответственно. Салих Сәйдәшев аныгы булу җаваплылык исти. Кечкенәдән аның көйләрен тыңлап үстек. Ниндидер якын үз көеңне ишеткән сыман. Кеше китә, җыры кала. Халык мәхәббәте аның белән хушлашканда да күренә. Казан 1954 елның декабре. Урамда 40 градус салкын. Шуңа да карамастан театр бинасы янына халык агыла да агыла. Анда Сәйдәш белән хушлашалар. Зәңгәр күзле, якты йөзле Сәйдәш әүрәлеп халык моңына, күңелләрдән күңелләргә үрли. Ойчан гына үрли, тын гына. Рания Абдрахманова, Данил Филатов, Рәмзил Гарипов, Яңа Гасыр каналы. Бу атна адымнары тәмам, үзегезне, якыннарыгызны саклагыз, исән-имин очрашыйк.